Хайырлы көн, Татарстан. Саулармысыз, хөрмәтле телевизор караучылар. Мин Айзилә Батырханова һәм тапшыруыбызның иҗат төркеме һәр барчагызга уңышлы көннәр теләп, тур эфирда тапшыруыбызны башлыйбыз. Календарь битләрендә 14 октябрь, атна уртасы, чәршәмбе көн. Гадәттә бу көнне һәр ия кунак килә. Кунак дигәнебез гәҗит журналлар. Агымдагы атнада татар матбугатында кайсы язмалар иң уңышлысы дип табылган. Кайсыларын һәр барчабызга укып, танышып чыгу мөһим. Миңназыйм Сәфәров әзерләгән матбугат күзәтү сәхифәсен карап китик. Хайырлы көн, мөхтәрәм җәмәгать. Татар матбугатында соңгы бер атнада күңелгә тиярлек нинди язмалар барлыкка килде. Бүген шуларга күз салып китәрбез. Сүзне әлбәттә иң беренче булып Ватан Татарстан газетасына башларга кирәктер. Монда минем күңелемә тигән язманың исеме мөмкин дип атала. Публицист Рәшит Фатхрахманов менә бүгенге заманда зарланырга, эш юклыктан, шиир күплектән зарланырга яратучыларга җавап итеп язылган язмасыдыр бу. Чөнки шуннан да заманалар үзгәрде, кеше һәр вакытта да түрәләрне сүгә, заманга сылтый һәм үзенең ничектер кимчелекләрен күрмәмешкә салыша. Рәшит Фатхрахманов безне үзебездән эзләргә куша. Әлбәттә, ул Рәшит Фатхрахманов кушуы гына түгел, безнең Коръәндә дә әйтелгән. Ул моны китерә дә әле. Әгәр казадан бер кайгы ирешсә, бу кайгы үзеңнең кимчелегеңнәндер ди. Хатыннар сүрәсе 79 аят. Шуннан да шулай. Безгә әйтәләр бит, Аллаһ Тәгалә сиңа сынау бирә икән, ул димәк сине ярата һәм сине төзәтергә теләп бирә ул сынауны дип. Менә бу язмада да югалып калмаска, үзеңне эзләргә һәм бүгенге авыр дип саналган заманда да үзеңнең эшеңне, үзеңнең юлыңны табу күпкә җиңелрәк дип раслый. Рәшит Фатхрахманов кызык язма, укып карагыз әле. Һәм моңа аваздаш итеп, шушы материалга аваздаш итеп әйтерсең дә бергә сөйләшеп куйганнар, Идел журналы шундай ук темага бер язма бастырган. Аның исеме инженер дипломлы чәч остасы дип атала. Бу аңлагансыздыр инде, ират кеше турында сүз бара. Үзен бик озак эзли. Кем генә булып карамый. Нашар компаниягә дә эләгә, гитарчылар курсында ашып карый, тагын ниндидер эшмәкәрлеккә дә барып карый. Гомер буе эзләгән кеше шикелле, яшь кенә кеше үзенең урынын эзли. Һәм таба. Хыялланган хезмәтенә килә, һөнәренә килә. Ул чәч тараш булырга хыялланган була. Һәм аның бүген барбершоп дип атала яшьләр арасында, иратлар өчен чәч тарашхана уңышлы гына эшләп килә һәм бу Рәшит Фатхрахмановның язмасына тагын бер мисал. Кеше эзләсә, эзләгәнен таба. Симбикәр журналы хатын-кызлар өчен дип уйлаучылар ялгышалар. Анда иратларга да рәхәтләнеп укырлык, гыйбрәт алырлык язмалар җитәрлек. Мин мәсәлән күземә чалынган язмаларның беренчесе иртәдән кичкә кадәр чигә алам дигән язма булды. Ират кеше безнең күзлектән караганда ират чигүчегә тиеш түгел шикелле бит инде. Инженер булырга тиеш, белмим, төзүче, тагын кем булырга тиеш. Көч куллана торган һөнәрләр иясе булырга тиеш. Бу ират чигә баксаң күрсәң, гарәп илләрендә гомумән көнчыгышта бу һөнәр иратларның икән. Һәм монда эшләргә сөйләп тормыйм, ират ничек бу һөнәргә килгәнлеге һәм аның осталыгы турында сүз алып бара. Тагын бер күңелгә тия торган язма, Симбикә ул язмаларны хәзер мәхәббәтте ялгызлар дип алып бара. Билгеле кешеләрнең җавапсыз мәхәббәтләре. Алар гомере буе бер кешене яраталар һәм гомере буе рәттән барып, берсе берсен берсе кушыла алмыйлар. Менә шундый гыйбрәтле хәл бу очракта Рафаэль Сибат белән, язучы Рафаэль Сибат белән Розалия Казыйханова дигән ханымның язмышы. Бик кызыклы, бик гыйбрәтле язмыш. Киңәш итәм. Һәм яңадан кайтып, Ватан Татарстан газетасында басылган ачлык 1920 елда ачлык турында язылган Тәминә Биктимированың халыкның җилеген суырган ачлык дигән язма. Шулай укырга киңәш итәм, чөнки әби бабаларыбызның сөйләве буенча татарга иң зур зыян салган ачлык менә шушы 20 ел ачлыгы. Бер генә сан китерәм. 20 ел башында, 20 елда башлана ачлык. Татарстанга 10 миллион 120 пот икмәк әзерләү планы йөкләнә. Ягъни мәсәлән, бөтен кешенең кырып сыбры икмәген җыеп алалар. Һәм нәтиҗәдә Татарстанда соң дәрәҗәгә җитеп ашыгучыларның саны 2 миллион 462 мең кешегә җитә. Үлгән кешеләрнең исәбен белгән кеше юк, төгәлгән исәбен. Менә шундый җан тетрәткеч күңелгә тия торган язмалар. Матбугатны карап барыгыз, матбугаттан аерылмагыз, мушлар.
Синең җырың җыр гынамы, сандугач сузган моңнар. Әлфия Авзалованы бөтен дөнья тыңлар. Дөрестән дә моң патша бикәсе Әлфия Авзалованы бөтен дөнья яратып тыңлый. Аның репертуарындагы җырларны яшь буын бик теләп башкара. Исән чагында ук Әлфия апа Актанышта үзе исемендәге җыр бәйгесе оештырып, яшь талантларга сәхнәгә чыгарга ярдәм итә торган булган. Хәзер исә бу мактаулы эшне аның кызлары дәвам итә. 2 елга бер Әлфия Авзалова исемендәге халыкара фестиваль бәйге оештырыла. Беренче тапкыр ул 2018 елда үткәрелде һәм дөньяның төрле ноктасыннан катнашучыларны җыйды. Гала-концертта Һиндстан, Кытай, Мисыр, Үзбәкстан, Америка Кушма Штатларыннан килгән кунаклар чыгыш ясады. Соңрак исә җиңүчеләр, лауреатлар Россия төбәкләре, чит илләр буйлап гастрольләргә чыкты. Конкурс таләпләре буенча Әлфия Авзалова исемендәге 2нче халыкара иҗат бәйгесенең сайлап алу турлары узган елның декабрендә башланды. Ә инде 2020 елның октябрь аенда башкалабызда зур гала-концерт белән төгәлләнергә тиеш иде. Әлфия Авзалова исемендәге 2нче халыкара фестиваль бәйге инде алда әйтелгәнчә октябрь аенда үткәрелерме? Бу сорауны без бәйгене оештыручы Зөлфия Авзалова Нигъмәтҗановага юллыйбыз. Ул бүген студиябыз кунагы. Зөлфия ханым, исәннәрмесез? Хәерле иртәләр, хәерле көннәр. Хәерле иртәләр сезгә. Чыннан да, Зөлфия ханым, 2020 ел барыбыз өчен дә сынау елы булды. Шуңа да карамастан, Әлфия Авзалова исемендәге 2нче халыкара иҗат бәйгесе үз эшен туктатмады. Районнарда әлбәттә инде менә шундый сайлап алу турлары барды. Сөйләп китегезче, менә беренче ел белән чагыштырсак, катнашучыларның әзерлек дәрәҗәсе нинди? Бик кызык сорау. Беләсезме, дөресен генә әйтим, быел действительно бик авыр ел булды. 20нче ел шушы пандемия дигән сүз килеп чыкты безнең телгә. Һәм барыбер кешеләр тырыштылар, күрсәттеләр үзләренең иҗатларын, тырыштылар үзләренең теге талантларын күрсәтергә. Күп яшьләр булды, Аллага шөкер. Пандемияга карамыйлар, киләләр, эшлиләр дигәндәй, менә безнең 7 зональный тур үтте. Менә хәзер Актанышта соңгысы булды 26 сентябрьдә. Шуның белән беренче тур бетте. Зональныйлар. Һәм Казанда булырга тиеш иде 22 октябрь. 23 октябрьдә булырга тиеш иде беренче һәм икенче тур Казанда. Зональный турда сертификатлар алган катнашучылар, алар килергә тиеш иде 23 октябрьдә Казанга. Сәйдәш сарайына. Әмма ләкин шушы, беләсезме, шушы обстановка, эпидемиологическая обстановка бик авыр. Шуңа күрә мәдәният министры да һәм безнең президент Рөстәм Нургалиевич та шундый, ничек әйтим, совет дигәндәй бирде, киңәш бирделәр әзрәк ярты елга күчерергә март айына, кызганычка каршы. Димәк, 2нче халыкара иҗат бәйгесе ул безнең инде 2021 елның март аенда узачак. Алла боерган булса, исән генә булыйк. Инде менә гаризаларга килгәндә, шулай да ничә гариза килде менә, әгәр дә инде беренче халыкара фестиваль белән чагыштырып әйткәндә? Беләсезме, беренче фестивальдә безнең 700 гаризалар булды. Хәзер 700 кеше катнашучылар булды. Ә быел шаккатырлык. Әле бит Казанда булмады беренче сайлау туры, бәйге булмады. 7 зоннан без карадык, катнаштылар 1967 кеше. Субханалла. Валлаһи дип әйтәм. Әйдәгез әле шушы мизгелләрдә менә шушы катнашучыларның иҗади мөмкинлекләрен бергәләп карап китик. Әйдәгез.
Baş giymedi mırdar faşistlarga. Шуны уйлап куйдым әле, Зөлфия ханым. Менә Әлфия апада бит тормыш авырлыкларына бирешмичә гел алга барган. Менә сезнең иҗат бәйгегездә авырлыклар булса да гел алга бара, әйеме? Килешәсезме бу фикергә? Килешәм. Бик нишләп әйтим, әни дөрес әйтәсез, бер кашан да бирешмәде. Алга, эшләргә, беләсезме? Минем өчен мин бик шатмын. Шул хәтлек яшь җегетләр һәм кызлар катнаштылар. Бик талантлы балалар. Беләсезме? Олы кешеләр дә килде, күрәсезме? Чөнки безнең анда ограничение бар инде. 13 яшьтән 45 яшькә хәтле. Но төрле ничек әйтим инде, төрле яшь вәкилләре дә килделәр. Шуларны да бик рәхәтләнеп карадык та, һәм алар да күбесе үттеләр икенче турга. Менә шуны әйтәсем килә. Фестивальнең максаты да бит әйеме, яшьләрнең менә шушы иҗади мөмкинлекләрен карап, аларны алга таба үстерү. Һәм тагын бер менә шундый һөнәр сайлауда юнәлеш бирү дигән менә шундый мөһим бер пунктта бар сезнең максатларны санап әйткәндә. Менә бу юнәлеш бирүне аерым бер игътибарга аласым килә. Ниндирәк мөмкинлекләр ача әлеге иҗади бәйге? Менә беләсезме, безнең бит фонд, аның исеме ничек? Сохранение и развитие. Сакларга кирәк һәм үстерергә кирәк. Бик күп яшь балалар, яшь кешеләр тырышалар шул репертуар, Әлфия Авзаловның репертуарыннан алырга ниндидер җырларны тырышалар ничек әйтим инде, по-своему ничектер, үзенчә күрсәтергә. Бик матур барып чыга, беләсезме? Ничек хәзер бит инде яшьләр, без ничек әйтим инде, алар үзенчә свое прочтение. Менә русча әйтсәм. Шуңа күрә мин бик шатмын. Күпме биючеләр, күпме сөйләүчеләр, шундый матур тавышлы сөйләүчеләр таптык хәзер. И аларның перспективалары Алла боерган булса, менә икенче турга үткән кешеләр мартта һәм беренче тур Казанда үтәчәк. Һәм гала концерттан соң без күрсәтергә тиеш шушы талантларыбызны Средняя Азиядә, кая татарлар яши, татарларга гына түгел. Димәк, төрле чит илләрдә дә күрсәтәчәксез. Дөрес әйтәсез. Айзилә. Белүемчә, гастрольләр дә бит менә Америка Кушма Штатларында да төрле илләрдә булды. Һәм инде әлбәттә Әлфия апага иң зур һәйкәл дип әйтик инде. Яшь буынның менә шушы матур җырларны башкаруы. Дөрес әйтәсез. Менә Америкада безнең бөтенебез дип инде безнең лауреатлар, бөтенсе лауреатлар булды. Бик зур рәхмәт сезгә, Зөлфия ханым. Әлбәттә инде Аллаһы буерса, 2021 елның март айында шушы матур фестивальне үткәрергә насыйп булсын. Амин, шулай булсын. Тапшыруыбыз дәвам итә. Шагыйрә, укытучы, 6 китап авторы Әнгам Атнабаев исемендәге бүләк иясе Галия Михей кызы Гайнетдиновага быел 60 яшь тулды. Шул уңайдан Татарстан Язучылар берлегенең Тукай клубында аның иҗат кичәсе булып узды. Чарада безнең хәбәрчебез Мөршидә Җихан да булып кайтты. Менә шул хатлар Галияне иҗатка илһамландыргандыр. Күңел бакча, көз дип, кыш дип тормый, юмарт бирә җиләк җимешен, сөендерә нәни күңелләрне, биреп назын, биреп җылысын дип яза Галия Гайнетдинова «Күңел бакча» дигән китабында. Күңел бакчасының мул уңышлы булуын шушы көннәрдә үткәрелгән юбилей кичәсендә инандык. Без Авиациялеш районында эшлибез, иҗат итәбез дип әйтик инде. Ул 5нче татар гимназиясендә балалар укыта. Ул нәрсә генә укытмый. Ул рәсем сәнгатендә укыта, ул татар телендә укыта, ул бүтән фәннәрендә 5 бармагыдай белә торган ханым ул. Аның шигырьләр язуына да мин гел хайран калам. Аның бер китаплык шигырьләре хәзер әзер була да куя. Ни әйтсәң дә, ихлас очрашу бәйрәмнәргә сусады, нәфис сүзгә, иҗади бәйрәмнәргә мөкиббән халык.
Татарстанның 5-нче гимназиясендә эшләү дәверендә ул иң тырыш, иң актив укытучыларның берсе була. Галия апа белән инде без 2 елга якын ижади дуслыкта яшибез. Мин Шәриф Камал музеенда эшләгәндә, әдәби музыкаль салонда яшь кына шагыйрәләр, язучылар белән очрашу була иде. Безне Сания Әхмәтҗанова таныштырды. Ул Мәгариф журналында эшли иде һәм ул ижади укытучыларны бөтенсен берләштереп, бөтенсе белән аралашып торганга күрә, безгә тамашачы буларак укучыларын алып килгән. Татар әдәбиятын яратырга өйрәткән иң мөхтәрәм укытучыларның берсе ул Галия Гайнетдин. Дәрестән тыш тәрбия чараларын язучылар, шагыйрьләр, журналистлар, рәссамнар, артистлар белән очрашулар оештыра. Үземне белә белгәннән бирле Галияне беләм кебек. Галия Гайнетдинова дигән укытучыны беләм һәм шагыйрәне беләм. Менә шулай туры килде инде. Әле ул шигырьләрдә яза башлап кына килгән чагы иде. Мин инде әдәбиятта шактый гына ат уйнаткан кеше. Шул вакытта ук без аралаша идек. Ул якташ буларак килә иде. Мәктәпкә чакыра иде. Ул бик әйбәт әдәбият укытучысы. Әйбәт әдәбият укытучысы дигән сүз инде ул язучылар белән эшли дигән сүз. Менә шушы язучылар белән эшләү процессында ул миңа калса үзе дә мавыгып китеп, шигырияткә ныклап кирәп утырды. Әлеге кичәдә дә аның иҗатташлары, замандашлары белән беррәттән яшьләр, студентлар да катнашты. Безнең училищеда укыйсыкы шушы була инде ул Сүрия. Ой, минем исемем Сүрия булыр. Әйдә, тартынып тормагыз. Менә шунда утырыгыз. Мин нинди кунак булыйм инде. Мин бит монда укырга дип килгән кеше. Туры, тулай торакка барыйм дигәнем. Менә бит Фазыл җибәрмәде. Нинди юксыз сөйләде инде ул. Төннәләтеп шит шәһәрдә тулай торабыз дип йөриләрмени. Фазыл кара инде кулымны. Әйдә, менә монда утыр, менә монда. Галия Гайнетдинованың Әнгам Атнабаев исемендәге бүләк иясе булуы да бик истәлекле. Ул аның якташы һәм илһамчысы. Шигъри сукмакларын бара-бара зур юлларга алып чыктылар. Адаштырмый, гел яктыртып торды. Атнабай кабызган чаткылар дип искәрткән иде ул иҗат башлангычында. Benim туган ягым Искиткеч әкият дөньясы ул. Анда минем әнием әр яши, аңа 94 яшь, сеңлем яши. Мен инде елга 2 тапкыр кыш көндә, җәй көндә анда кайтырга тырышам. Якташларым, туганнарым, дусларым белән аралашып, очрашып, күңелемне бушатып, һәм минем бер китабым үзе ярты җаным яши авылда дип атала. Ә бер китабын Галия Гайнетдинова «Ашыкма син гомер» дип атаган. Чыннан да ашыктырмый әле гомерне. Күрә, тоя белгән кешеләр өчен дөнья матур, дөнья киң. Елмаю кешене бәхетле итә. Яңа көнне елмаеп башлыйк. Ә бүгенгә мин Айзилә Батырханова һәм тапшыруыбызның иҗат төркеме сезнең белән иртәгегә кадәр саулашабыз. Исән-имин булыгыз.